Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда сезне мен Роза Хабибуллина сәламлим. Кышның беренче көнен нинди вакыйларга бай булды, алга таба карагыз. Вакытында кисәтү зур бәләдән коткара. СПИД белән көрәш максатыннан мәшгульлек үзәгендә ВИЧ статусны билгеләү өчен тест уздырдылар. Шәһәрдәшләргә яңа ел кайфы бүләк итәр өчен 30 чакрым гирлянда кулланачаклар. Чалуны бәйрәмгә бизи башладылар. Күңел радиосына 20 ел Сара Садыгова исемендәге концертлар залындагы бәйрәм турында Римма Әхмәтова. Бүген бөтен дөнья СПИД белән көрәш көне. Табиблар республикада ВИЧ инфекция йоктыручылар саны кими бара дип белгели. Моңа яшьләр һәм өлкәннәр белән лекциялар уздыру, төрле акциялар үткәрү ярдәм иткән. Мисал өчен, бүген мәшгульлек үзәгендә бушлай тест узу мөмкинлеге бар иде. Мобиль пунктта теләгән бар кеше үзенең ВИЧ статусын тикшерә алды. Пациентның канын алгач, нәтиҗә 2 минут эчендә әзер була. Акциядә катнашучыларга ВИЧ статусы уңай булган очракта нәрсә эшләргә кирәклеген, әлеге авыруны йоктырмас өчен нинди чаралар күрергә икәнлеген аңлаттылар. На сегодняшний день город Набережные Челны по Республике Татарстан по заболеваемости ВИЧ-инфекции занимает 8-е место. Показатель заболеваемости каждый год, статистика показывает о том, что заболеваемость падает. По сравнению с прошлым годом заболеваемость упала на 17,7%. Тестны Тимур Исламов Хәйрия фонды СПИД үзәге белән берлектә уздыра. Мәшгульлек үзәгендә чара беренче тапкыр үтә. Мондай чараны республиканың барлык шәһәрләрендә үткәрергә телиләр. В этом году мы решили прийти именно сюда, потому что неработающее население находится, так сказать, вне поля медиков, нас, поэтому мы пришли, чтобы протестировать их, потому что считаем, что это тоже является группой риска. Белгечләр тестны даими рәвештә узарга киңәш итә. ВИЧ хөкем карары түгел, авырулар табиб карамагында бәхетле гомер итә ала. ВИЧ статусын көн сайын иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр СПИД үзәгендә бушлай белергә мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүгеннән Чаллыда инвалидлар декадасы башланды. Ул 10 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Шул арада физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр безгә игътибар арта. Алар өчен төрле чаралар оештырыла. Мисал өчен 7 декабрьдә үзәк китапханәдә көндезге сәгать 1-дә иҗади очрашу, Орион яшьләр үзәгендә мавыктыргыч программа, башка учреждениеләрдә дә спорт чаралары, концертлар, очрашулар оештырылачак. Мәшгульлек үзәгендә сәламәтлекләре чикле шәһәрдәшләребез өчен махсус ярминкәләр оештырылачак. Чаллыда яңа елга әзерлек эшләре башланды. Бәйрәм алдыннан шәһәр ничек үзгәрер, хәбәрчебез дәвам итә. Азадлык мәйданында эш кайный, биредә реконструкция белән бергә бәйрәмгә дә әзерләнәләр. Бу көннәрдә чыршы куяр өчен платформа урнаштырдылар. Быел чыршыны мэрия бинасына якынрак итеп куячаклар. Шәһәрнең башка районнарында да бәйрәмгә әзерлек бара. Сидоровка паркында чыршының каркасы ел әйләнәсендә тора. Тиздән аның утлары да җемелди башлаячак. Работали электрочасти, проводку на него тянут сейчас, провода, потом подключит гирлянды все, и потом включит, будет работать. Вокруг тянут гирлянды, тоже протягивают сейчас. Атна ахырында кич җиткәч йорт түбәләрендә яктырткычлар кабыначак. Шәһәрдәшләргә бәйрәм кәефе тудыру өчен 30 чакрым гирлянда кулланалар. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Федерация Советы квитанцияларда реклама бастыру турындагы закон проектын кире какты. Аның өчен нибары 4 кеше тавыш бирде. 138 кеше каршы, 3 кеше тавыш бирүдән тыелды. Проект 2014 елда беренче укылышта кабул ителгән иде. Ноябрь азагында Дәүләт Думасы депутатлары документны 3нче укылышка кабул итте. Чаллыда 180 меңнән артык фатир һәм шәхси торак йорт бар. Исәпләү үзәге берничә ай дәвамында квитанцияларның икенче ягында реклама бастырмый. Кайчакта мөһим социаль игъланнар гына халыкка квитанциялар аша хәбәр Рекламалы мәгълүмат газ өчен түләү кагазларында басыла. Авторларның берсе Дәүләт Думасы депутаты Марат Бәриев рекламаны бетерү турында халык үзе сорады дип аңлатты. Это не первый раз Совет Федерации отклоняет внесенные законы. Мы объясним им и внесем еще раз, потому что я не знаю мотивов отклонения. Эта реклама, она мешает. Там, особенно в многоквартирных домах, там приходят рекламные продукции, в ящики складывают, и это тоже складывают. Они думают, что это реклама, просто сразу выбрасывали, потом не могут счета найти. Потом люди пожилые, они говорят, там счет, фактура сама мелким почерком, а реклама крупным.
Сара Садыхов исемендәге концерт залында Күңел радиосының 20 еллыгы уңайыннан зур бәйрәм узды. Онда безнең тыңлаучыларыбыз, радионы оештырган хөрмәтле кешеләр, шәһәр җитәкчелеге, Казан кунаклары катнашты. Халык мәхәббәтен казанган җырчылар чыгыш ясады. Юбилей кичәсеннән Рим Әхмәтова. Концертлар залы шыгырым тулы, бер генә буш урында юк, чөнки күңелнең дуслары бихисап. Радио аша таныш тавышларның ияләрен һәркемнең күрәсе килә. Бәйрәмнең программасы бик бай: котлаулар, истәлекләр һәм әлбәттә инде иң матур җырлар. Белмим, үземдә белмим, исерек шикелле йөрим синең сөюләреңдә. Күңел радиосы 1997 елның августында сөйли башлый. Оештыручылары шәһәр хакимы Рәфкать Алтынбаев, баш редакторлар Рахман Шафигуллин һәм Абдулхак Батюшов. Хәзер радио фондында 20 мең җыр. Ул чакта эш берничә гади магнитофоннан һәм 15 җырдан башлана. Җырлар туплый башладык. Безгә инде халык тыңлаучыларыбыз үзләренең өйдә яткан патефон тәлинкәләрен алып килә башладылар. Аннан КамАЗ радиосына мөрәҗәгать иттек, Татарстан радиосына. Шулай итеп, ярыйсы гына фонд тупладык. Алып баручыларыбызга бик еракка КамАЗның сәнәгать элемтәсе бинасына барып сөйләргә туры килә иде. Иң халыкчан радио. Бу Күңел радиосының иң зур казанышы. Хәзер аның 92.6 FM ешлыгында бөтен Татарстан тыңлый, ә интернет аша бөтен дөнья. 15 ел минем Германиядә яшәгәнемә, эштән кайтуга интернеттан кабызып Күңел радиосын чын күңелемнән тыңлыймын. Башта яшьләр тыңлара, хәзер яңа диапазон киштеләр, алар һәр тыңлау яхшыланды, тавышлар да яхшы ишетелә. Без ара киләчәктә шулай ук 25, 30 һәм башка юбилейлар шулай итеп бергә үткәрергә ясын. Минем җырларымны Күңел радиосы иң беренче тамашачыларга җиткергән радио. Мин аңа бик рәхмәтле Күңелгә. Күңел радиосы һәр вакыт үсештә. Формат, эштәлек алып бару усуллары яңара. Шуңа күрә яшь тыңлаучылар да арта. Шул ук вакытта 20 еллык матур традицияләр дә саклана. Радионың уңышы нәкъ менә шунда да инде. Билге бишле дип уйлыйм, ләкин алга таба бу бишле максималь бәя түгел, алга таба үсергә әле мөмкинлек бар. Күңел радиосының перспективаларын без билгеләдек, аларның үзләрендә амбициялары көчле, база көчле һәм инде бүгенге көндә зур вазифа һәм бурыч булып тора Күңел радиосының бөтен Татарстан территориясе буенча таралуы һәм һәрбер районда, һәрбер авылда әлеге радионың тапшыруларын тыңлау мөмкинлеге булдыру. Рим Әхмәтова, Илдар Шайдуллин, Сергей Вильданов, Ленар Султанов. Яңалыклар. Татарстан синоптиклары алдағы көннәрдә республика территориясендә һава шартлары һәм юллары торышы сизелерлек начарланырга мөмкин дип кисәтә. Татарстанның көнбатыш районнарында һава шартлары аеруча катлаулы булачак дип хәбәр итә белгечләр. Синоптиклар фаразлавынча, иртән һәм көндез көньяктан искән җилнең тизлеге секундына 16 метрга кадәр җитәчәк. Көннең икенче яртысында һәм кичен кар явуы, буран көтелә. Республикада 3 декабрьдә төнлә һәм көндез кар, юеш кар, яңгыр урыны белән бозлы яңгыр явачак. Синоптиклар шулай ук буран хакында да кисәтә. Буран вакытында күз күреме 500 метрга кадәр кими. Көньяк-көнбатыштан искән җилнең тизлеге секундына 15-20 метрга кадәр җитәчәк. 4 декабрьдә шулай ук юеш кар һәм яңгыр явачак. Җилнең тизлеге урыны белән секундына 17 метрга кадәр җитәр дип көтелә. Юлларда бозлавык, кайбер районнарда кар көртләре хасил булачак. Бүгенге менә мин сезнең белән саубулашам. Алдагы елларыгыз күңелле үтсен, сау булыгыз. Всероссийская ярмарка в Набережных Челнах с 6 по 10 декабря. Пожалуй, одна из лучших ярмарок России. Павильон у гипермаркета «Мегастрой» рядом с 32-м комплексом. Невероятно, но факт. Половина жителей Земли никогда не видели снега. Отправим. Знаешь, как обрадуется. В корпорации «Центр» и «Селдом» радуем рассрочкой без переплат. Например, большой телевизор Philips за 1924 рубля в месяц. На юге что думают? Мы песка не видели. 2 и 3 декабря обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан». В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и нутоновых шуб. А на куртки и пальто гигантские скидки. Плюс пуховик в подарок. «Зима». ТЦ «Палитра», 3-й этаж.